Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студиядә Айгел Бәдретдинова бүген программада. Россия авыл хуҗалыгы базарын яулап алачак химикатлар. Она рассчитана на импортозамещение. Алабугада яңа завод ачылды һәм ул импортны ничек алыштыра алачак? Айзат Шаймарда. Эшче һөнәрләр буенча дөнья чемпионаты алдыннан иминлек хезмәте әзерме? Задержан и доставлен до смотровой комнаты. С ним проводят оперативные мероприятия. Казан Экспо-дагы өйрәнүләрне Илдар Сафиуллин да карап кайтты. Интернетка фәнни караш. Просто голова кругом идет даже у нас. Файда зыянга әйләнмәсен өчен нинди чаралар күрергә кирәк? Болгарда узган сөйләшүне Гөлназ Сәйфетдинова да тыңлады. Жерде, кыймада, хатта үй ішіндә. Силы кончаются уже. Каждый день так мучаемся. Вон, по забору, вон, видите. Тукай районының Новотроицкий ауылы халқы бүтін дүнияны басқан қыртлардан қытыл алмай. Білгішілер бұл халлі нешіға аңлата. Айгел Бәдретдинова білә. Татарстан иқтисадына олар 4 миллиард сум инвестиция кірте, һәм 250 кешене эшле итәчәк. Бүген Алабуга махсус зонасында үсемлекләргә сыйык пестицидлар һәм аларны төрер өчен полимерлар җитештерә торган август заводы ачылды. Ул үз товары белән Россия базарының 3-тән 1-ын яуламакчы. Тантанага президент Рөстәм Миңнеханов килде. Ул бу проектны ничек бәяли һәм Татарстан моннан нәрсә отачак? Алабугадан Айзар Шаймарданов. Инде иртән заводта эш кызган иде. Яңа жиһазлар янында кызлар, егетләр сыйык пестицидлар заводы автоматлаштырылганга биредә эшне игътибар белән күзәтеп барырга кирәк. Машиналардан килгән канистрларны урнаштырабыз. Аларны чиста урнаштыру икән карыйбыз, тикшерәбез. Бу төп цехларның берсе әлеге химикатлар менә шушы мичләрдә эшкәртелә дә инде. Биредә күп нәрсә автоматлаштырылган, роботлаштырылган. Инде ахыр чиктә шушы торбалар аша әзер пестицидлар әлеге мичкәләргә җыела, инде ахыр чиктә шушы канистрларга тутыралар. Һәм бу процессларны биредә 3-4 кеше генә күзәтеп тора. Сыйықшалар үсімлікні зарарлы бүжеклерден сақлау үшін қолланыла. Заводқа негіз ташы 2016 елда президент қатнашында салынған еді. 3 ел ярымда Август шіркәті 4 миллиард ярым сом инвестиция кірткен. Ашылышқа да Рөстәм Миңнеханов келді. Старт новому заводу Август Алабуга. Импортқа алмашды президент. Ник дегенде, бүгін Россия ауыл хужалығында файдаланылушы химикатларының 50% шеттен сатып алына. Она рассчитана на импортозамещение, рассчитана на экспортный потенциал этого продукта. И, конечно же, средства защиты – это один из серьезнейших элементов для того, чтобы наш агропромышленный комплекс был успешен. Заводны башта Чувашияда салырга уйлаганнар, ләкин Алабуга икътисадый зонасы инвесторны ныграк җәлеп иткән. Хәзер монда 120 эш урыны булдырылган, ә ел ахырына кадәр тагын 200-дән артык эшче алу планлаштырыла. Завод ел саен 50 миллион литр сыйыкша җитештерәчәк. Мощность завода реально большая. Заводның куәте чыннан да зур. Россиядә бүген барлыгы 160 миллион литр сыйык пестицид кулланыла. Димәк, без ил ихтияҗының 3-тән 1-ын җитештерәбез дигән сүз. Татарстанда бу сыйыкчаларны куллануучы ким дигәндә 5 зур оешма бар: Агросила, Кызыл Шарык Агро, Агроинвест һәм башкалар. Сыйыкчадан тыш, монда үсемлекләрне тору өчен полимер заводлары да җитештерәчәкләр. Алабугадан Айзат Шаймарданов, Андрей Синтарисов, Яңавыр каналы. Ил иқтисадындағы барлық ауырлықларға да қарамастан КамАЗ да тұтырқлы өсіште, һәм дүнияның йік машиналары жетештіруші ең зор 20 заводы есімлігіне кірі. Бүгін Рөстәм Миңнеханов КамАЗлыларға шундай бәя берді. Заводның өсіште болуын дәлелләп, мында бүгін яғулық бақлары ясытырған линия оштылар. Шаулыға келгеш Ростех башлығы Сергей Чемезов нинди мүмкінліклер турында айтты. Илшат Аюпов. Хәзер монда өр-яңа ягулық баклары ясалачак. Линияны ачу тантанасында Рөстәм Миңнеханов катнаша. Ростех башлығы Сергей Чемезов та килгән. 800 литрлы ягулық сыйдырышлы беренче бак имзалап музейга озатыла. Я от всей души вас поздравляю с большим событием, собранием акционеров. И, конечно же, вот с такими победами, которые КамАЗ добивается такой сложный период.
Рахмат сізге, оңышлар сізге барыңыз. Спасибо. Ескі цехны өзгертіп құрып, заманша жиһазлар орнаштырғандар. Береде көп ішіне компьютер, роботлар башқара. Тек алайда кішілерсіз болмай. Яңа техникада ішілер үшін олар да білім көтерген. Мен мұнда февраль айдан берді шлем наладчик болып. Бұл Ленина немесілер мұнда наладка ясағанда, олар мені үйреттілер, ішілерге үйреттілер, барысында көрсеттілер. Әлігі яғылық бәкларын әлік шетелден сатып алырға тұры келген қазір КамАЗ-ның үзінде ясалашап, алар құрыш қам алюминий материалдан жетіштірілі. Заводта 2018 жылда 38 мыңнан артық автомобиль жиылған, шының 9 мыңға яқыны яңа модель машиналар. Экспортқа сату алдағы ел бөлін шағыштырғанда 13%-қа орта. Завод 1 миллиард ярым шеста табыш алған. Әлігі соңнар акционерлар жиылышында яңғырады. Модель ретін яңарту үстінде іш бара. Построен и месяц назад введен в эксплуатацию завод каркасов кабин. Бараелик каркас кабиналар ясый тырган завод ши башады. Ул Даймлер компаниясынан бірлікте тұрмышқа ашырылды. Әлігі кабиналар заводы дүниода бошқа юқ. Жиылышта қотнашқан Ростех бошлығы Сергей Шемезов шулай деп білдірді. КамАЗ-ға узған ел 18 миллиард сум инвестиции жәліп етілі. Барлық суммы яңарышқа тұтылған. В этом году решение... Бұл дивидендлер төлемеске деген қорарға келдік. Акционерлер оңларға тиеш. Өсішке ұмтылмаса, келешекте бірнінде табышта болмайшақ. КамАЗ бил 50 йыллық юбилейін белгілеп өте. Шулың айдан шәхәрде де зор түзілішлер күтілі. То, что я сказала, онкология, бассейн, значит, вот большая программа по дорогам, театр, все эти проекты уже не просто декларация, а мы уже начинаем... Школы, садики. 2019 жылда завод Кабиш моделі ауыр юк машинасын сериялі шығара башлау мақсаты қоя. Шылай оқ табиғи газда еруші техника, электробуслар хам робот ертушілі автомобиллер бойынша да іш дауам етешек. Шаладан Ильшат Аюпов, Рамиль Закиев, Яңа ғасыр каналы. Бүгін президент өзі де КамАЗ рулі артына отырды, автомобильдеріні шәхсен сынап қарай. Владимир Чагин ісе Татарстан президенті хәм Ростех башлығы Сергей Чемезовқа техногород көп функциялы спорт білім беру өзегі проектін көрсетті. Ол балаларыны хәм еш өсмірлеріні техник фәннер үйренуге жәліп етерге тиеш. Комплекс оқу лабораторияларын, ұстаханаларын, сынау трассаларын хәм музейіні бірләштірер деп күтіле. Инфраструктура ісе картинг хәм багида ярышлар өткәрігі мүмкінлік берешек. Здесь могут дети уже с маленького возраста, с 3-4 лет, ездить как по городу со светофорчиками и таким образом получать уже с самого детства навыки управления, приобщаться к технике. Шалуда Түбен Кама гидроэлектростанциясының истелік стеллысы барлыққа келді, монумент ГЭС-нің 40 йыллығына орнаштырыла. Стеллы гидравлик турбины формасында ішленген. Гранит плиталарда станцияны түзуде қатнашқан юзлеген кішінің есімі язылған. Президент белгілеп өткен шәлігі мүхим энергетика объектынан башқа КамАЗ да, Түбен Кама нефтехим да барлыққа келмесейді. Есеузге түшіребіз гидроэлектростанция 1963 йылда түзіле башлай. Яңалықларыны дәвам етебіз. Интернетнің файдасы зиянға иленмәсін үшін нинди шаралар көріп бола. Бүгін Бухақта Бұлғарда интернет кеңліклерінде кіші деп аталған конференцияда фикір алыштылар. Ол республиканың Татарстан Яңа ғасыр іштимағи харакаты ұйышуының 20 йыллығына бағышлана. Мұнда бар тұрмыш интернетқа көшіп барған шырда жәмғиятны өстіру мәселелерін көтерділер. Бұлғардан Гүлна Сайфеддинова. Халқымыздың милли традициясы бойынша. Қонақларыны Бұлғарда жер бию білен қоршы алдылар. Ешілер сәләтлі, шулық уақытта өсіп келуші буынның бір үліші шын барлықтан ирақ, интернетта еші. Әнің файдасы да көп, зияны да жетерлік дилер. Огромное количество молодых людей не охвачено нашим влиянием, а у них такой молодежный максималистский подход ко всему. И значительное количество сейчас, они сидят в социальных сетях. В социальных сетях мы видим такое многообразие, такую информацию, от которой просто голова кругом идет даже у нас. Алтын орталық қойда. Бүгін шушы сұрауларға дәулет фән ішіліклері білен бірге жауап үзлейлер. И социально-экономические проблемы. Социал-иқтисады хоқуғи мәселелер де көп. Әйтік оқушылар социал жілттерде отыра. Әтиянелер білен де отаналар жиылышы ұзда интернетта. Бұ зор мүмкінліклер аша. Лекін интернеттан қорқыныш янауында ұнытмасқа керек. Молодежь нас обгоняет. Яштарға иқтибарына арттырасы бар. Алар интернетта бізден алда бара. Әбіз процесс білен идара ете білмейбіз. Ялған мәғлүмет таратушылар да нашарлық, тәртіпсіздікке үйретушілер де жетерлік. Шик бұл. Интернет өсішін тұтқарлап болмай, алдыңғы технологиялар цифрлаштыру тұрмышыны көпке жеңілдетті. Әмма технологиялар өсішінен халықтың менталитеті қалыша деген фикірлер яңғырады. Біз көрген бір шулы мәселелерді, міне шуларына айтик, өзіміздің академия нау, Қазан университеті ғалымдары білен кеңесшілесіп,
ниндидер шаралар табып, законга кертеп, бу системаны менешлай тирип, халыкка хизмет итерге деген тилек белән конференцияны үткәрдек. Татарстан яңа гасыр хәрәкәте 20 ел элек оеша халык мәнфәгатьләрен яклау өчен иң көчле иҗтимагый оешмаларны берләштерү тәкъдимен республика җитәкчелеге дә хуплый. Бүген хәрәкәттә 100 меңнән артык кеше. Алар республиканың сәяси тормышында актив катнаша. Бүгенге конференцияның эше дә сүздә генә калмаячак. Без сборник формасында аларның тәкъдимләрен чыгарырга уйлыйбыз. Менә шул сборникыбыз безнең мөгаен файдалы булыр фән кешеләренә дә, барыбызга да. Басмалар яшьләр белән эшләүче оешмаларга да таратылачак. Булгардан Гөлнәсиф Дзинова, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Бакчачылар суга лицензия алу вакытын ызнайтуны сорый. Ә федераль канун буенча киләсе ел башыннан ширкәтләрдә су скважиналарына документ булырга тиеш. Булмаса штрафка тартачаклар. Мәсьәләне бүген Дәүләт Советының экология комитеты утырышында күтәрделәр. Депутатлар бакчачыларга ничек ярдәм итәргә мөмкин? Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Бакчачы Дания Гусманова суга лицензия турында ишеткән, моңарчы түләмәйдек ди. Ә моннан соң бакчага сибә торган су өчен дә түләргә туры килмәгәй дип борчыла. Суны анализ ясагач эчәргә ярамый диделәр, только поливать. 2020 елдан Россия кануны буенча һәр бакчачылык ширкәтендә су чыгару өчен лицензия булырга тиеш. Бу документны 2017 елдан ук кертергә җыенганнар. Ул чакта халык ризасызлык белдергәч 3 елга кичектерәләр. Татарстанда 1300-ге якын бакчачылык ширкәте бар. Суга лицензия проблемасы андагы халыкны борчуга салган. Бүген бу мәсьәләне Татарстан Дәүләт Советының комитет утырышына да чыгардылар. Федераль законда 2020 елда лицензия булмаса ширкәтләр штрафка тартылачак дип язылган. Татарстан Дәүләт Советы депутатлары суны бушлай алу вакытын берничә елга кичектерүне сорап, Думага мөрәҗәгать юллаячак. Россия законы үзгәреш кертеп, лицензияны на каникул ясарга кирәк. Менә моңарчы яшәгәнбез бит инде без. Ауыл аннан соң бирек тә бу бакчада бит инде шундый социальный группалар әйтергә кирәк, аларны бит кремнәр дә тулгатып тора түгел. Әлеге утырышта авылларны саклап калу өчен яшьләрне кайтарырга, ә яшьләрне кайтару өчен эш урыннары булдырырга, яңа дәүләт программалары аша ирешергә кирәк дип сөйләштеләр. Быелдан ил күләм проект нигезендә авылларга асфальт юллар салу планлаштырыла. Фәйрүзә Мәҗитова, Наталья Медина, Ренат Сафин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Гобгади Күбәләк тә бөтен авылның тынычлыгын алырга мөмкин икән дөресрәгә әлеге бөҗәкләрнең кырты. Тукай районының Новотроицкая җирлегендә яшәүчеләр шаң суга. Кыртлар бөтен дөньяны басты. Физик та, химик чаралар да булышмый дип хәбәрләр редакциясенә мөрәҗәгать итәләр. Бу нинди бөҗәк соң? Һәм аның белән ничек көрәшәләр? Алдагы репортажда. Юрий Зайцев менә шундый кыртлар белән инде атна буе көрәшә. Әлеге видеоны балалары төшергән. Кыртлар җирдә, кыймада, хәтта өй эчендә. Хатыны белән бер көнне 10 литрлы 2 чиләк җыйдык ди. Огурцы, вот он поели. Кыярларны ашадылар, әнәтегендә кәбестәне кимерделәр. Бер чәчәк тә калмады инде, шуңа яшелчәгә күчтеләр. Үстерәм дип тырышасың, уңыш буламы инде хәзер монда? Якында урнашкан кырдан монда күчеп килделәр ди җирле халык. Үз хисапларына санпедемстанция белгечләрендә чакыралар. Территорияны эшкәртәләр, әмма бу нәтиҗә бирми. Вот это же косить надо или обрабатывать надо. Но это бесполезно, что мы боремся вот это. Силы кончаются уже. Все. Каждый день так мучаемся. Вот вышли, сегодня тоже самое с 5 утра мучаемся. Вон, по забору, вон, видите, лазил там. Полностью вся территория была покрыта, вот этими животными. Весь асфальт и вот с того края они двигались прям вот стеной. Кыртлар быел неге шулай азган соң без зообелгишләргә мөрәҗәгать иттек. Влажная весна. Кыш жылы булды, язда дымлы килде. Бөҗәкләр шуңа күпләп үршегән. Бу куркыныч хәл түгел, ул теләсә кайсы төбәктә күзәтелергә мөмкин. Химик чаралар ярдәм итмәячәк, түзәргә генә кала. Кыртлар ике атнадан күбәләк булып ишеп китәчәк. Әмма бу авыл халкын тынычландырмый, ярдәм сорап түрәләргә мөрәҗәгать итәләр. Нам сказали. Шарасын күрәбез диделәр. Бер атна эчендә якындагы үләннәрне чабып алырга вәгъдә иттеләр. Әмма көтәргә туры килмәде. Трактор җирне сөрә башлады инде әлеге кыргый кырда бодай чәчәргә җыйналар. Бүген башланган яңгырлар да кыртларның активлыгын киметергә тиеш. Тукай районыннан Айгел Бәдретдинова, Константин Величко, Вероника Гайнетдинова, Алмаз Зыятдинов, Сергей Вильданов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Эшче һөнәрләр буенча дөнья чемпионаты алдыннан иминлек хезмәте әзерме? Задержан и доставлен до смотровую комнату. С ним проводят оперативные мероприятия. Казан Экспо-дагы өйрәнүләрне Илдар Сафиуллин да карап кайтты. Өч фәннән 100 балл. Үзем дә шаккаттым инде нәтиҗәләрен күргәч. Татар гимназиясының чыгарылыш укучысы бердәм дәүләт имтиханын 100 балга бирүнең сере нәрсәдә? Айза Шаймарданова.
Курныклы кишлер белән галстуксыз илле әңгәмән. Бүген Татмедия генераль директор Андрей Кузьмин шул исемдәге беренче китабын тәкъдим итте. Уланы юбилейына багышлап чыгарган Андрей Кузьминга бүген 50 яш тулды. Икеләтә бәйрәм белән кытларга хезмәттәшләре һәм дуслары җыела. Күпчелеге аның тапшыруына килгән кунаклар. Шуларның берсе Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев. Ул юбилярны тәбрикләп, аңа республиканың дәүләт бүләген фидакар хезмәт өчен медален тапшырды. Руководить таким разнообразным средством массовой информации, особенно в части свободных, рыночных, мы тебя от всей души хотим, как говорится, набраться еще большого опыта и оставаться таким. Почему? Потому что у тебя получается. Все, что выходит в эфир, оседает в просторах интернета, уходит в облако, это эфемерно. А книга – это то, что можно потрогать, можно вернуться. Было много замечательных мыслей, замечательных идей, замечательных людей, и мы решили все это собрать в одной книге. Берсенең сумкасында радиоактив матдә була, икенчесенең машинасында шартлаткыч табалар, ә бинада янгын чыга. Бүген Казанда шундый сценарий буенча зур өйрәнүләр үтте. Аны шәһәрләр буенча дөнья чемпионаты алдыннан уздырдылар. Казан экспо үзәгенә гадәттән тыш хәлләр, эчке эшләр министрлыгы, Росгвардия, ашыгыч ярдәм хезмәте кинологлар җәлеп ителде. Илдар Сафиуллин дәвам итә. Бу Казан экспоға кишелеріні өткере тұрған орын камералар күзетуінден тұш, хәр кімні тәртип сақшылары жентіклеп текшіре. Хәм мінә мұнда бір ират объектив қайлығы, енесі радиоактив мәдді олып кіріп бара, қолғалалар. Әмінісі транспортны өткеру пункты машиналарыны останда істенден нықлап текшіргәш кені объектқа кіртелер. Хәм бұ женіл автомобиль шунда туқтап қаларға мәжбүр. Боқсаң аның артқы бамперна шартлатқыш мәдді бір кітілген. Гадәттән тыш хәлләр вакытында этләргә дә зур ышаныч баглыйлар. Райды кушаматлы менә бу эт машинада бомба барлыгын раслады. Санаулы минутлар эчендә куркыныч объектны тәртип сакчылары камап ала. Шартлаткыч мәддәне гамәлдән чыгару өчен саперлар эшкә керешә. Бу кеше язмышы хәл ителә торган иң җаваплы мизгелләр. Һәр хәрәкәт тиз дә уйлап та эшләнергә тиеш. Өченче сценарий. Казан экспода концерт залында янгын чыккан. Коткаручылар кешеләрне урамга чыгара. Бүгенге өйрәнүләргә 800 хезмәткәр һәм 150 берәмлек техника җәлеп ителгән. Целым цели, которые гомумән әлеге өйрәнүләргә куелган бурычлар тулысынча үтәлде. Алдан планлаштырылган һәрбер эш алымы җиренә җиткереп башкарылды. Бөтен этаплар буенча әле тагын җентекле нәтиҗәләр ясалачак. Хезмәткәрләрнең әзерлеге яхшы дип бәяләнде. Шулай да һәр як уяу булырга кирәк. Бүгенге өйрәнүләрнең төп максаты халыкара ярыш вакытында куркыныч гадәттән тыш хәлләрне булдырмау. Инде бик тиздән әлеге корылмаларда эшчеләр арасында дөнья чемпионаты узачак. Бүгенге өйрәнүләрдән күренгәнчә, һәрбер хезмәткәр ярыш вакытында иминлек булдыру өчен үзләренең тулысынча әзер булуын күрсәтте. Илдар Сафиуллин, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Күршеләребез Ижау шәһәрендә сәйер хәл була. Бөтен халык яратып суала торган чишмәне кемдер томалап китә. 2 метр тирәнлектә эченә нидер тутыралар. Бу вәхшилекне килеп күргән егетләрнең моңа күңеле түзми. Кич булуга карамастан эшкә тотыналар. Изгелекнең җирдә ятмавын халык бәяли. Ярый әле шул чишмә бар. Шул сусыны ишәбез. Ничә ул еллар. Флюр Әхмәдишин әлеге районда туып үскән. Кечкенәдән шунда чишмәсенә йөргәнен сөйли ул. Билгесез кешеләрнең чишмәне томалап куюларын ишеткәч, җаны әрнүен яшермей. Әле ни кабахат кешеләр шуны бит кисеп, аны бит булай гына килгән буш килгән кеше түгел бит ә. Аны бит кишергә кирәк, аппаратлар алып килергә. Шуны кисеп, нитеп, тояклар тыгып, ташлар ташлап шуна тыкканнар. Район җитәкчелеге биредә шишмә түгел, ә артезиан куюсы дип ачыклык кертә. Кемдер шул куюның торбасына шыйкага. Халык арасында шишмәгә даими йөрүче машиналар биредә яшәүче халыкка комачалый дигән фикер тарала. Мен моңа амалны шешкә белмәм, кул бармас. Инче инде агып торган мише еллар суны можно җаварга белмәм. Шишмәгә йөрүче халык аптырашта калганда ярдәмгә яшьләр килә. Увидел в интернете сначала это все. Башта мин бу хәбәрне интернетта күрдем, дуслар белән сөйләштек, кичтән барып карарга кирәк дигән фикергә килдек. Марат әйтүенчә, хәлне үз күзләре белән күргәч битараф кала алмыйлар. Шишмәне сафка бастыру өчен уңга якын актив яшьләр туплана. Һәрберсе үзләре белән эш кораллары алып килә. Эш иртәнгә кадәр дәвам итә. Для начала мы вообще начали сверлить. Башта без брауладык, якынча 2 метр тирәнлегендә турбаны тумалап куйганнар иде. Узак торышырга тур килде. Инде су кабат ага башлагач, менә бу турбаларны алып килдек. Кемдер эретеп ябыштыру аппараты алып килде, кемдер генератор. Бүген шишмә сафка бастырылган. Аны төзекләндерүчеләр дә, район халкы да башка мондый вәхшилек кабатланмас дип ышаналар. Удмуртиядән Назир Нуманов, Эльвира Вахитова, Яңа Гасыр каналы.
Ауға китеріп шығарған көл осы таулық халқы сулықны күмуден хәм түзіліштен сақлап қалмақшы үміт барма. Реальный время интернет басмасынан оқығыз. Туған тіліңді ярат, туған тіліңді оқы хәм 4 предметтен 699 бал жиып, бүтін Татарстаны шоқ қаттыр. Қазанлы инкінші гимназиясы оқушысы Рамиль Бахавиев бірдем дәулет имтиханларын беріп шундай рекорд қойды. Фәннәрні татарша өзләштіру руша имтихан беруге кірте түгілді ол. Бик тұрыш хәм ижады егіт білен біздің хәбәршілер ұшырашты. 11 ел бойы білім алған гимназиям, мұнашыл енді ол. Қазаның икінші татар гимназиясы шығарылышы құшысы Рамиль Бахавиевның бүгін кісесінде аттестат, алтын медаль хәм 399 бал, 4 фәннен. Орыс тілі физика хәм информатикадан 100-шер бал жиған, а математикадан 99. Шоның білен ол Татарстанда рекорд қоя. Білмейм, өзімді шоқ қаттым енді нәтижелерін көргеш. Шол тырышлықлар бұшқа кетмегендер енді. Езішер бал жиының сырын ұлғады яңлата кіші оқытушылар КФУ-да үстеме дәрістер хәм уақытында ял ете білу. Ел бойы бірдем дәулет имтиханына әзірләніп отырды деп әйтмәс едім. Рамиль орыс тілі бойынша хәм башқа олимпиадаларда жеңді, түрлі іштимағы шараларда актив қатнаша ижат білен шұғылләне. Әйтерге керек, Рамиль Бахавиев оқыған мәктәбі ғады орын түгіл екінші татар гимназиясы фәннәрінің бары татар тілендә генә оқыта. Әбит бүгін көп кенә ата-аналар бірдәм дәулет имтиханын орыс тілендә тапшыруда жеңіл болсын деген сылтау белән балаларын татар тілендә білім алудан мәхрүм итә. Туған тілдә білім алып, сен аннары теләсә нинди тілдә дә мәгълүмәт алашаксың, алу мөмкинлеге булачак. Сен башка тілдә беру ауыр булдымы, мен рус тілендә беру? Юк, мен калсам монда бар тик төрле терминнарның сүзләренең тәрҗемәсен генә. Ана тілендә укып кына баланың табигый мөмкинлекләре тулайын ачылырга һәм үсеш алырга мөмкин дигән принципка без нык ышанып эшлибез коллектив белән. Бу беренче ел гына түгел, бу очрак. Мәсәлән, моннан 2 ел элек рус теленнән безнең 100 балл җыйган укучыбыз булды. Моннан берничә ел элек безнең химиядан 1 ел эчендә 4 укучы 100 балл алган очрак булды. Мондый хәлләрдән соң безне сез искә төшерсез. Өй җылытырга газ юк дип сез гафу үтенерсез. Менә шундый шигырьләр дә яза Рамил. Гәрчә үзенең киләчәген фән өлкәсендә күрсә дә, математик, физик, әле кая укырга керәчәген анык кына әйтми, КФУ-дан инде чакыру килгән, ләкин әле уйлыймдый. Аңа бит хәзер бөтен вузның да ишекләре ачык диярлек. Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Суғыш еллары әтнәгә илтә. Районның Ғапла Туқай исемендәге дәүләт драма театры шираттағы премьера әзерләде. Бүгін сәхнәгә Анна Батуринаның «Фронтовичка» спектаклен қойдылар. Бейік отан суғышынан қойтқан қыз бола язмышы бір кімді дә битараф қалдырмаяшақ дияны әзерләушілер. Бұ минутларда премьераны қараушылар орасында хәбәршебіз Нияз Рахман да бар. Нияз, әтне тамашашысы спектаклен нишік қабыл итті? Хайырлы кеш, Ойгүл. Бүгін бірде Ғапла Туқай исемендәге Әтне дәулет драма театрында шәнбанасында уникаль премьера берді. Анна Батуринаның «Фронтовичка» сәрін сахналаштыралар. Шынысын әйтерге керек театрының өзі үшін дәбу уникаль әсер. Уақиға ісі мұннан 75 жылылық болған уақытларға алып қайты. Мұнда Бейк Отан соғышында болған уақиғалар тасвырлана. 24 яшлік Мария Нибелицының ауыр язмышы. Әйдегі зәлі біз де қазіргі бұл спектакльнің қойбір мезгілдерін қорабызық. Қазір сізге шын музыка болар, шылай бі Әсенің шарманың фашистыққа түбірмәлі. Әмен аны яллап алдым, аңлашылды ме? Яллап алдым. Шумысын әйтерге керек әлігі әсеріні береді. Башқасынан шоқырылған яңа режиссер қоя, хәм бүгін көпкен әртістарының өздері үшінде бұл дебют болып саналайды қызәлі біз қазір олардың фикірлерін де тыңлап өздейді. Бік көпкен материал оқып, шушы соғышылар тұрында соғышының бүтінде екінші яқтан ұштым өзіме, шынки біз соғышта қотынашқан фронтта болған қотын-қыздар тұрында дұрысын еткені мен бүтінлейді дұрыслікні білмеген мен екен бүгінгі күнге қадар деген фикірге келдім. Шындай терминен, шындай заманса терминен ядауы әлбетті бұл пьесаны алып спектакль етіп қойған театрдар көп һәм көп боласақ һәм бұл пьесаның мына уникальлығы шында. Енді менің білуімше режиссер әгер де енді өзінің әсерін тәқдим етсе ол бик оңышлы спектакль келіп шығады. Енді мына күтеміз солай біздің ышанышымыз ақланар деп. Күрәсің, мұнда тамырлар шул хәтле нық. Мұнда үлкен буын әлі есен сау. Соғыш балалары деп әйтер едім, әлі олар хәтерлейләр. Шоң құрамында бұл районда хәтер деген нәрсе
бик қадірлеп сақлана деп айтар едім. Тамашашылар көз яшьлеріне көміліп деп айтарға керек әлігі әсеріні қорайлар. Хамінде әдегіз тамашашыларының да фикірін тыңлап ұзайық. Интернетлар аша қарағанда да мендер бір өзгеліктер сезіле. Интернеттен қараған уақытларда да, инстаграмдардан қарағанда да. Һәм менә бүген инде шып-шынлап шушы могҗизага ышанып килдек. Һәм без ул яшь режиссерыбызга ышанабыз. Үзе безнең чарны беләбез инде. Но шуга карап инде ничә кирәк багалганда, һәм хәзер баланы аерып карарга кирәк инде. Спектакль өзі 2 сағат дауам ете, ғымман алғанда шоқты бұ әсер зұр қызықсыны ойата, мұнда яқын тирай районлардан ғына түгіл, қатта Қазаннан да тамашашылар келгендер, шоңа көрі, әгер дегенде сіздің фронтовичкі спектакльден қорағат ләгіз бар екен, рахметегіз әтінегі премьер әлі ертегі де берді қойылашақ. Ойгіл? Рахмет, Нияз, бізімлен турыдан турылымтады, хабаршыбез Нияз Рахман еді. Әлігі сағатке үшінді мәқлімет қысқа уақытлы рекламдан соң сізіні қауатыр ұштырына мәқлімет кіті. Әмін сізімен сау болашам, есені мен болығыз. Температура выше, а цены ниже. Не упусти свой шанс. Бери «Ладу» сейчас. «Лада Гранта», «Веста» и «Икс-Рей» по спеццене. Подробности в автоцентре «Парус» и на parus.lada.ru. У вас заканчивается полис ОСАГО? Сделай расчет стоимости в «Астроволге». Цены на полисы автострахования вас приятно удивят. Теперь в Татарстане. Приглашаем агентов к сотрудничеству. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Мне снятся эти места. Здесь мои корни. Дом там, где твое сердце. ЖК «Акварели». 17 минут до Казани. Акварелидом.ру. Живи ярко, живи в акварелях. Автоцентр марка Nissan на Чуйкова заявляет. Назначайте свою цену на новый Nissan. Скидка 280 тысяч, не предел. Звоните 4-5-3-1. Аквапарк «Брионикс» – это отдых для всей семьи. Здесь комфортная детская зона. Здесь не нужно таскать рюкзаки на себе. Здесь не нужно стоять в очередях. И все это по доступной цене. Аквапарк «Барионикс» на Гафури 46. Стокман. Бренды за полцены. Любимые марки одежды, обуви и товаров для дома со скидками до 50%. Улица Пушкина, дом 2. Стокман. Сәлеметсіз, құрметті телевизор қараушылар. Хава тұрышы турында толырақ қысқа ғана мәғлүметтен соң. Даниил Мастер яңа акция ілан ете. Бары тек июнь айында шкаф купаға заказ берсегіз, комод бөлекке. Қазан шәһәр Вастани урамы 23-ші йорт, телефон 2-167-166. Яндекс Погода мәғлүметі бойынша күн якын шығышта яңғыр яуы күтіле. Температура 23 градус. Республикабызның кайбір районарында боз яуашақ, яшын болуы ықтимал. Яшын уақытында күшлі һәм кискен жел. Түн якын шығышта температура 25 градусқа қадар көтерілі. Татарстанның түньяғы әгірже Мензеле Менделеевскіда температура шулай оқ көтерілі, яуын түшімдер кеме. Келесі отнағы хауа шартлары оңай яқа өзгәрәді фаразлы синаптиклар. Түния күн батыш, орша, көкмара, болташта яуын түшімлі хауа тұрышы көтілі. Күн яқтан күшті жел. Күн яқ күн батыш, бұлығар, бұа жүпірелді олмашыны шамбұлытлы хауа. Яңғыр яуы ықтималы оз. Татарстанның өзәк районлары. Чистай, Әлмәт, Мамадышта күн бұлытлы һәм яңғырлы болашақ. Холық сынамышларына шансақ, әгер де түн бойы сандуғаш сайрағаны ішітілсе, ертен күші жел боладылар. Сіздің ықтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Хауа тұрашы шығарылышының иғанышесі Биотек компаниясы түркімінің көзін соқлау һәм яқшырту үшін бұлдырылған Оптимак инновацион комплексы. Оптимак дүнияға жеңіл қора. Вы постоянно смотрите в монитор. В глазах песок и жжение. Инновационный комплекс «Оптимак» защитит сетчатку глаза от вредного излучения. «Оптимак. Смотри на мир легко». Доктор Оска омыртқа бағанасы ғам буынар ауырының ең ауыр түрлері білен мүрежіғат етелер. Біз операция саудан ғам протез құйудан 30 мүнден көбірек пациентіні құтқарып қолдық. Доктор Оска келігіз, ауыртылсыз ешеуінің жиңіл икеніне инаныңыз.
Доктор Ос федераль шелдер медицина узеге ауртусыз хэм операциясыз умырқа бағанасы хэм бунар білен болған проблемаларны халиде де ердемеді. 10 ел дуамында клиника табиплары ердемінде Россияның 10 шахарінде 10 мүнге яқын ұшырақ операциядан башқа ердемеділген. Баш қалабыз Қозанда күн бұлытлы болашақ, яғым түшім иқтималы оз, температура 24 градусқа қадар, күні яқтан орташа тезлікті жел. Атмосфера басымы түрікіміш бағанасының 743 мм тәшкелейді, хауаның шоғыштырма шадымлылығы 62%. Күндізгі сағатларда магнит ауылы күтілі, сәлеметлігізін соқлағыз, есендікті көрішек.